Татарстанда милли мультфест дип исемләнгән балалар кинофестивале үткәрелә. Аны уздыру турында карар Татарстан президенты каршындагы татар телен саклап калу мәсьәләләре буенча комиссия утырышында кабул ителде. Әлеге бәйгедә кемнәр катнаша ала, нинди таләпләр куела? Гомумән, беренче тапкыр үткәрелгән балалар кинофестиваленең асылы нидән гыйбарәт? Әлеге сорауларга Татарстан радиосының иртәнге туры эфир программасында Татар кино дәүләт бюджет оешмасы директоры Миләүшә Айтуганова җавап бирде. Шулай ук милли мультфест кинофестивале турында безне кызыксындырган сорауларга да ачыклык кертте. Хәерле иртә, Миләүшә Ләбибовна. Бик актуаль юнәлеш сайлап алгансыз. Балалар кинофестиваленә ихтыяҗ зур. Кем тәкъдим итте? Милли мультфест фестиваленең идея авторы Рамил Тухатуллин. Беренче чиратта ул комиссияга шул проектны тәкъдим итте һәм Әхмәтов Марат Гөлшаны хуплады. Һәм инде әлбәттә без күп кенә фестивальләр эшләгән оешма буларак Рамил безгә мөрәҗәгать итте һәм инде дирекция безнең Татар кино оешмасында урнаштырылды. Бу бик кызыклы конкурс, чөнки менә бүгенге замана балалары нәкъ менә шул анимация, кыска метрлы роликлар белән, компьютер уеннары белән шөгыльләнә һәм әле бүгенге көнгә кадәр республикада менә мондый конкурс юк һәм аны барлау да юк. Менә әле барлап ничә бала шөгыльләнә икән, нинди студияләр бар икән. Ачыклык кертик әле. Катнашучыларга тема сайлауда да чикләүләр юк. Бу нинди максаттан чыгып эшләнелә? Бу бик кызыклы конкурс, чөнки менә бүгенге замана балалары нәкъ менә шул анимация, кыска метрлы роликлар белән, компьютер уеннары белән шөгыльләнә һәм әле бүгенге көнгә кадәр республикада менә мондый конкурс юк һәм аны барлау да юк. Менә әле барлап ничә бала шөгыльләнә икән, нинди студияләр бар икән, кемнәр нәрсә эшли икән, киләчәктә бу IT программалар белән, бу анимация белән кем шөгыльләнәчәк икән. Менә шундый гомумән анализ юк. Менә башта аны өйрәнергә кирәк әле. Һәм беренче фестиваль нәкъ менә аның максаты өйрәнү. Тамашачыларыбыз арасында кинофестивальнең таләпләре, шартлары белән кызыксынучылар да бар. Шул турда да әйтеп үтсәгез иде. Катгый рәвештә шартлар да юк. Без 3 номинация буенча шул иҗат җимешләрен җыябыз. Бу 3 номинация дигәннән беренчесе шул анимация, мультфильмнар ягъни, икенчесе шул кыска метражлы фильмнар, бу роликлар инде һәм өченчесе ул компьютер уеннары. Булар бөтенесе татар телендә булырга тиеш. Чөнки безнең фикеребезчә нәкъ менә иҗат белән иҗат аша телгә кызыксыну, ниндидер мәхәббәт уяту мөмкин. Чөнки балалар иҗатта нәкъ менә шул татар теленә тартыла. Балаларның профессиональ камерага төшерү мөмкинлеге бик аз. Техник яктан сыйфаты исәпкә алынамы? Миңа калса, монда бүгенге көндә балаларда телефонга яздыру мөмкинчелеге дә бар. Хәзер инде һәрбер телефонда андый программа бар. Алай гына да түгел, әле монтажлый ала шул бала, шунда ук айфоннарда һәм шул кичкенә генә әйберләрен күрәсез бит инде менә шул ресурсларда, TikTok әйтегәндә, ВКонтакте, Инстаграмнарда кичкенә әйберләр балачага урнаштыра да анда әллә ничә миллион карау була. Мин үзем дә шаккатан бу әйбергә, ләкин ул бар. Моны бит инде ничектер күз алдында тотарга кирәк, чөнки бу замана балалары шулай яши. Нәкъ менә шуның өчен без бу юнәлештә алып барабыз эшне, чөнки аларга бездән, олулардан биргән ниндидер установкалар хәзер эшләми. Алар үзләре менә ничек күрәләр бу тормышны, шуны тартырга кирәк хәзер шул конкурста. Милли мультфест кинофестиваленең икенче туры ничек үткәрелә? Безнең икенче турлар була шәһәрләрдә, бу зональный турлар инде. Буа, Зәй һәм Актаныш һәм Казанда була инде. Менә без бүлдек бөтен районнарны һәм менә бу 3 зонада үтәчәк, аннан финал бул. Миләүшә Ләбибовна, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт.